Сәлам, дуслар, сезнең белән Алина Саф. Без мин карый Мирбек Атабеков, сез әйтегез. Оятчы бүген була. Оятчы. Безнеңчә нәрсә ул була? Наверное, теге кеше кем? Оятчы. Оятчы. Анары әйтермен, что-то башка килми ничек сүз була. Бир туганчык. Айтчы, сен белең мени жашоодо күткөн? Айтчы, сени издеп ааламды айланып бүткөм. Мага бүт көңүлүм сен, мага бүт өмүрүм сен. Өзүңдү элестетсем, беримдей төгүлүп сен. Мин дә дөрес әйтмәдем, аятчы түгел, айтчи, айтчи. Айтчы, сен белең мени жашоодо күткөн? Эй, досум, карачы, жерге тийбей басканын. Жүр артынан ээрчиличи, карабастан башканы. Узун чачтары артка ташталып. Сүйүп калдым деп айтпаймын, балким кетет башталып. Жакын барып таанышып, бири бизге жагышып, көз караштар алышып, жылдыздардай жанышып. Уялбастан карачы, мен кыргыздын баласы. Кадамымды саначы, толук ыктымал менин барышым. Кантип мен мынча жыл бир өзүңдү таппадым? Кантип сендей сулуу көз алдымдан баспады? Тартип сенде бар экен, бүт алам сага сар экен. Тартынба айтуудан, катылган сырлар бар экен. Айтчы. Сен белең мени жашоодо күткөн? Айтчы. Сени издеп ааламды айланып бүткөм. Мага бүт көңүлүм сен, мага бүт өмүрүм сен. Өзүңдү элестетсем, беримдей төгүлүп сен. Айтчы, сен белең мени жашоодо күткөн? Жанып турган сезимимдин козголгонун карачы. Жагып калдың, бул чындык, сен колумду кармачы. Кетели бирге жашоо жолунда, сени менен өмүр сонундай. Мени эгер жактырсаң, бирге түшөлү сүйүү торуна. Бекем кысып боорума, мен кармаймын колуңдан. Даяр бол бирге болууга, адашпайсың жолуңдан. Мен сен деп, сен мен деп, жетели бакыттын соңуна. Ишенсең, мен да ишенем, суроом бар сенин жообуңа. Айтчы, барбы бирөө сени ойго салган күндө? Уктатпай, күн батпай, сенин сезимдериң жүдөп болсо эгер ошондой жигит, бузууга менин акым жок. Болсом деймин оюңда сенин, күтөмүн сенден анык жооп. Айтчы. Сен белең мени жашоодо күткөн? Айтчы. Сени издеп ааламды айланып бүткөм. Мага бүт көңүлүм сен, мага бүт өмүрүм сен. Өзүңдү элестетсем, беримдей төгүлүп сен. Айтчы, сен белең мени жашоодо күткөн? Айтчы. Что твоя вещь говорит о тебе? Конечно, кешеләр куркыта. То есть мин курк я бы испугалась, если ул аны украл бы так, но ничек ул килде, чәчәк бүләк итте. Вообще, ну, куркып йөри шундый, ну, шундый спокойный, но уралга, укралга, уралга кирәк түгел кешене. Әйбәт кенә сөйләшеп, ничектер, менә шулай килеп, аны можно привлечь внимание девушек. Если сез хотите, как можно привлечь девушек, пишите в комментарии, мин, может быть, видео төшерермен. Һәм менә шулай рэпчик бик кызык, ну, бик матур укыдылар рэп, миңа бик ошады, миңа вообще рэп ошый. И клип кызык. Үзенең мужик кебек, хәзер мин күрсәтәм, ничек мин моны эшлим. Көч булып эшлим шуны. Көч, көч, сила. Когда сила есть, я все могу. Менә шулай. И күрсәтә вот. Ну, в конце то, что они украли, мин думаю, что яхшы түгел. Шулай эшләргә ярамый. А в общем, клип мне очень ошады. Керемет, керемет. Сезгә ошадымы? Рәхмәт сезгә кергән өчен, рәхмәт сезгә карарган өчен. Певцы, җырчылар бик матур җырладылар, миңа ошады. Сау булыгыз, дуслар!